Biz tanıştık Qozonda. 15 aprel yıl. 1993 yıl. Qozonda yazlıkta bek motor жылы quyoshli kunda Qozonda bir-birimizni ko'rdik. Diskotekaga kelgach, men Любаны ko'rib oldim endi. Kiyib turgan jerinden. Biz onun yaqında gına turdik. Мына атна сайын шунда кеше дискотекага келеді. Бик кызыгы, мына кимнәр йөрим икән, кимнәр киләм икән, мына корис келеді. Нинди кешеләр йөрим икән инде. Теге бер дә алай чыккан булмагач, мына шушында бер четверкында бардым да, һәммәндә кайттым. Шуннан таныштык киттек. Любага карадым да, ошондой менә сикемле, минем өчен мотор, шундый ягымлы булып тоелды да инде. Тукталып әйтәм, bu kız bilen tanışsan eyvət olur edip yanına vardım indi. Bitindeki Tatarça tanışırga, Tatar kızı deyip olayım. Tatar diskotekisi bulgan şimdi. Onları sırağa şimdi Rusça cevap berdi. Меня зовут Люба deyip ben indi başta optara bırak kaldım. Tatar diskotekisinde Любанча vereyim eken deyip. Onlara ettiğinde Tatarça bilmeyeyim ben deyip. Men аңа ихтибар etmedim endi tege azrak barib Qozonda o'qigaч Rusça сөйләшә беләбез бит инде. Татар икәнне белгәч, ничектер миңа авыр булмады. Rusça сөйләштек инде, конечно, потому что мин бер сүз дә белми торам, аңламый торам да, белми торам ул вакытта. Бер дәрестә кирмәде безнең мәктәптә инде безнең татар теле. Без Rusça сөйләштек, бер-беребезне аңладык. Birinci günden şulay. Ansı joylı buldu, rahat buldu. Teге ağır bulmadı. Men de qaytib aytgach, men rus kızı bilen tanıştım. Rusça ana söylәшә, Tatarça bilmey, ismi Люба degәч, әти белән аптырашта калдылар инде. Ул вакытта Собада андай танышулар булгандыр инде. Шыпшынлап теге өйләнеп торучылар бик әз инде ул вакытта. Аннан соң урамда дагы теге Rusça сөйләшеп йөргән кешеләр бик сирәк. Ул яклары ул вакытта яшь булгач, шул мәхәббәт хисе бик көчле булгач, аңа без игътибар итмәгәнбез инде. Ничек сөйләшәбез микән, ничек торабыз микән, андай уй булмаган башта безнең. Без бин танышкан, мен әти белән таныштырга кайтасым килә. Әни инде ай-хайды, ничек аралашабыз микән ди, алар бит өлкәнрәк булгач, бөтенсен дә уйлаганнардыр. Минекеләр башта тоже теге сөйләшеп карадылар, аңлатып карадылар. Мин бердән бер кыз әтиәнидә, бүтән кешесе юк. Гаиләдә. Шуңа күрә барыбер, риза булдылар. Ниязны кабул иттеләр, яраттылар. Любаны иң беренче алып кайтканда, Люба инде үзе барып, менә шушы 3 китапны алган иде. Ул безгә әйтмәде инде аны. Шушы 3 китапны тотып кайткан иде менә. Словарь белән имеш өйрәнәм. Словарь белән өйрәнәм. Мен монда барыбер торам. Мен татарча өйрәнәчәкмен дип. Шунлап тагын ул 1 ел эчендә аңлый башлады татарча. Инде шул ел ярым 2 ел дигәндә сөйләшә дә башлады. Декабрьдә никах кыттык. Январда инде өйләнештек. Әни белән әти белән бергә яшәгәч, Адель дә тугач, мин гел әнигә карадым. Менә әни ничек пешерә, шулай итеп пешерергә тырыштым. Әни ничек эшли, шулай итеп эшләргә тырыштым. Бөтен менә гадәтләрне әнидән ничек булдырганчы, шулай итеп урып гадәтләрне әнидән, шулай итеп һәм әтидән үзләштергә алардан инде. Алар безгә үрнәк булды инде. 95 елы инде шул гимназияга эшкә урнаштым мин. Ул вакытта рус класслар бар иде, татар класслар бар иде. Менә миңа, конечно, гимназия коллективы, балалар бик ярдәмгә килделәр инде. Монда мин русча укыттым балаларны, алар миңа татарча укыттылар. Шулшы как раз 2-5 татар классы бергәннәр миңа. Аның телене словарь белән генә өйрәнеп булмый. Аңа менә теләк кирәк һәм среда кирәк. Минем ничек дип әйтим, менә 2 юл бар иде. Просто
китеп Ниязны Сабадан. Сабадан Китерге. китерге ансы җайлырак, җиңелрәк юл булыр иде. Но мин җиңел юлны бик яратмыйм, миңа кайда авыр шунда минеке инде ул. Шуңа күрә мин инде өйрәнәм. Һәм калам. Әти әнигә сүз бирде, мин өйрәнәм. Әти белән әни бик ярдәм иттеләр. Инде Любаның янынан алсак теге әби белән бабай, алар бер дә каршы килмәделәр, бер дә сүз әйтмәделәр. Гел булышу ягыннан гына карап тордылар. Теге имандай дип киридә капмадылар бер качандагын. Алар белән дә миңа бик җайлы булды менә. Уртак тел табырга дагын, аннан соң тормышта дагын менә хәзерге моментта дагын бүгенге көндә дип әйтергә кирәк. Елмаеп каршы алалар, елмаеп озаталар. Мин бик шат. Безнең бит әле менә диннәр дә икебезнең ике төрле. На бу малай безнең бик җылагы. Әнинең каршысында Сәкинә әби яши инде. Бер ап кердек, тынычланды вроде бы. Ике ап кердек, ну көн сайын кешегә барып булмый бит инде. Уйладык та булмас бу дип Сәкинә ападан сорадым да, кайсы дога укыйсы, нинди дога кирәк ул вакытта. Китапларны таптык та шушы доганы өйрәндек. Әлдә менә шушы күп булмаса да, но ул догалар шундый вакытта булышып торалар. Юлга чыкканда да, берәр эш килеп чыкса да, эш башлаганчы шушы догаларны укыйбыз. Әтигә зиратка төшсәк тә, менә шул саклый, яклый, ничектер шулай рәхәт. Любаның ягында Троица була икән, Троицага барабыз, Пасхага бар икән, Пасхага барабыз. Анда теге безне аермыйлар, нәкъ үзләрендә шикелле кунак итәләр, нәкъ шулай ук ике якны тигез күреп, менә инде бит әйтем, туйда да әйтелә, никахта да әйтелә, ике якны бер тигез күрегез дип. Менә шушы дөрес әйтем икән, без менә 30 ел бергә торабыз, без аңа инандык. Ике якны бер тигез күрсәк, мәхәббәт көчле булса, гаиләң дә нык була, тормышың да җиңел. Безнең өчен алар иң әйбәт ине. Алар безгә бик әйбәт тәрбия бирделәр. Бөтен әйбергә өйрәтеп, хөрмәт итәргә өйрәттеләр, зурларга, өлкәннәргә булышырга. Безнең әни белән әти бер-берсен бик каты яраталар. Без алар белән горурланабыз. Алар өчен бик шат. Алар гел бер нәрсә булса, советлаша. Берсе генә бер нәрсә уйламый. Бер-берсеннән сорыйлар, ничек әйбәтрәк, былай эшликме, былай эшликме дип. Алар безнең өчен үрнәк.